Ota-aналар университеты тәрбие мәсьәләләренә багышланган иде. Балаларның мәгълүмати иминлеге, наркотиклар кулланудан саклау, гаилә тәрбиясе темаларына әзерләнгән чыгышлар аеруча үтемле булды. Мы, сами не понимая, оставляем детей с теми проблемами, которые в настоящий момент очень сильно столкнулся городские населения. Это наркотики. На сегодняшний день ребенку найти наркотики легче, чем приобрести в магазине там продукты питания. Мындай жыйылышлар инде әтиәннәр өчен бик кирәк, чөнки без инде балаларның укулары белән һәрдаим кызыксынып торабыз. Безгә аларның уңышлары бик мөһим. Баласын кайгыртучы әтиәниләр мондай җыелышларны калдырмый. Ата-аналар университеты борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү, киңәшләшү мәйданчыгы да булып тора. Улым Ранис был 9 класс сыйныфтан тәмамлый. Алла үсә без 11-не мөселман укыр дип исәпләп торабыз. Ата-ананың баланы тәрбияләүдә өлеше бик зур, бик әһәмиятле. Баланы контроль итәргә кирәк. Һәм менә бүгенге көндә, например, шәхсән мин баланы белән ишен һаман үзем белән дамына бергә эшлибез. Бала тәрбияләү катлаулы эш. Бүгенге чынбарлык әтиәниләрдән, тәрбиячеләр һәм укытучылардан зирәклек күрсәтүне, тәрбия эшенә яңача карауны, яңа алымнар куллануны таләп итә. 9 һәм 1 сыйныф укучыларының әтиәннәре өчен җыелыш бу бик тә кирәк, бик тә мөһим, чөнки балаларны хәзер имтиханнарга әзерләргә кирәк. Шулай ук аларның алдагы тормыш юлына басырга, аларның профессия сайлауына бик мөһим чара. Җыелыштагы бөтен чыгышлар да нигездә бала тәрбиясе турында булды. Балаларны заманга яраклаша ала торган, итәгатьле, киң эрудицияле шәхес итеп тәрбияләү мөһим. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.